Исәнмесез, кадерле дуслар. Сезнең белән Мустафина Фәйрүзә. Мин уйлыйм, интернет подводить итмәс. Мине яхшы ишетерсез дип, мин дачадан сөйлим. Монда интернет слабыйрак, конечно, но сезнең белән әңгәмә алып барырга җитәргә тиеш дип уйлыйм. Исәнмесез, кадерле милләттәшләр. Шундый матур айлар да, ураза ае. Мөселман кардәшләрне уразалар белән, уразаларыбыз тоткан уразаларыбыз мөбарәк булсын. Авыз ачканчы сезнең белән сөйләшеп алырга уйладым. Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы өчен булсын безнең тоткан уразаларыбыз, безнең башлаган олы эшләребез Аллаһыбыз ярдәме белән җиңеп чыгарга ярдәм итсә ярар иде Раббым. Шулай итеп, дуслар, тикшереп карыйк әле, мине яхшы ишетеләме? Каты кычкырсам языгыз. Мин монда телефоннан карыйм. Сезнең язмаларыгызны. Минем тавыш ничек ишетелә? Аты бик каты кычкырасың дип тә комментарийга яздылар, шалтыратып әйтүчеләр дә булды. Ага. Тавыш бик каты булмаса, киметмим. Бүгенге әңгәмәбез, кадерле дуслар, берничә өлештән торачак. Беренче тарихка әйләнеп кайтырбыз. Чөнки без үзебезнең кайда яшәгәнебезне, кайсы илдә яшәгәнебезне искә төшерергә тиеш. Аннан соң инде сайлаулар турында әйтеп китермен инде мин. Биометрия паспортлары турында әйтергә кирәк дип саныйм, потому что чөнки июль айында тотыначаклар ныклап. Ул паспортларны алмаштыру турында, и кредит турында әйтеп китермен. Нәрсә ул кредит вообще? Аннан соң пенсионерлар өчен безнең Валентина Ивановна ике тапкыр эфирда поступать итеп әйткән иде инде да. Может, кайберәүләргә аңлашылып җитмидер. Аның турында тоже әйтеп китермен. Әйдәгез, тарихка әйләнеп кайтыйк инде. Кайсы илдә яшибез дигән сорауга яшьрәк буыннар Россия Федерациясе дип җавап бирә. Олырак кешеләр, әзрәк кенә төшенә торган кешеләр аңлыйлар, Россия Федерациясе дигән ил булырга мөмкин түгел. Безнең башларга сеңдерделәр 93 елдан соң Совет социалистик республикалар бергә, русча булганда СССР була инде ул, таралды, бетте, ул бер качанда кире кайтачак түгел дибеме. Бу ялгыш мәгълүмат, дуслар. Менә хәзер барысындагын нәрсә диләр әле, полкаларга урнаштырабыз. 91 елда безгә шундый мәгълүмат җиткерә башладылар. 93 елда Ельцин инде аның планнары барып чыкмагач, 91 елның 17 мартындагы референдумда халыклар, бөтен Союз республикалары, РСФСР 78% тавыш белән Совет социалистик республикалар берлеген саклап калырга дигән үзенең ихтыярын белдерде. И менә 3 ел дәвамында Ельцин маташты шушы референдумның нәтиҗәләрен кире кагарга. Безнең югары советта депутатлар каршы торучылар бик күп булды бу чорда. И менә 93 елда инде ул бүтән юл белән Советлар Союзын тарата алмагач, кораллы һөҗүмгә күчте. Моны беләсез инде сез, да, ГКЧП.
Анда инде депутатлар белән нәрсә булганын мин аны бүтән эфирларда да кабатладым. Шуңа күрә сез белеп торасыз, монда инде властьны яулап алдылар. Кораллы бәрелеш, анда күп кешеләр үлде, 2000-гә якын кеше үлде анда, аны яшерделәр, бу турыда әйтмәделәр. И менә шуннан соң, менә шундый хәлгә килеп җиттек. Оказалось, 93-нче елда шундый госпереворот булган, безнең социализмны капитализмга әйләнеп китүе булган. Без бу турыда төшенмәдек ул вакытта. Әкрен генә яши бирдек. Современный замана шулай кирәктер инде дип, мин үзем дә шулай уйладым, күп кеше шулай уйлагандыр инде дип уйлыйм инде мин. И безне ялган сайлауларга йөртә башладылар инде, и безнең югары советта куелган, русча булганда назначенный кешеләр безнең илебез Совет Социалистик Республикалар берлеге белән идара итә башладылар. Менә бу куелган кешеләрне махсус Америка Кушма Штатларындагы институтларда укытып, оккупантларга эшләргә белем бирделәр. Каршы тормаска, безнең Совет иленең табигый ресурсларын бернинди каршылыксыз чыгарып җибәрергә шулай өйрәтеп аларны, менә алар бүгенге көндә дәген җитәкче, югары катлауларда җитәкчеләр булып утыралар. Өйрәтелгән кешеләр, көнбатыш илләрендә укып чыккан кешеләр утыралар. Бу турыда Задорнов даже юмористик үзенең концертларын бик күп тапкырлар күрсәтте. Интернетта саны карый аласыз, ничек иттереп белгечләр әзерләгәннәрен. Безнең совет гражданнарын ниләргә, капиталистларга, буржуйларга эшләргә өйрәтә торган белем алып кайттылар алар анда. Менә шуңа дуслар, безнең бүгенге көндә безнең ил белән иностранный чит ил идарә итү компаниясе и безнең совет гражданнары ялланып, менә шушы компанияда эшлиләр. Совет илебезнең идара итү органнары 93-нче елда куып чыгарылды, и шул көннән безнең Совет иле белән идара итүче органнар юк, буш. Менә бу җәя эчендә җитәкчеләр, алар вакытлыча үзебезнең дәүләтебезнең идара итү органнарында эшлиләр, потому что безнең анда куярга кешеләребез юк әле. Шуңа күрә менә без 1 майда игълан иттек сайлауларны. Сайлаулар инде ул алданрак башланган иде, хәзер ул дәвамлы сайлаулар дип атала. Ачык даты белән безнең СССР Конституциясы 1977 елга, шул Конституцияга таянып, без сайлауларга керештек. 1 майда башланып китте бу. Регионнарда сайлау участоклары оештырыла, һаман да дәвам итә. Окружной сайлау участоклары оештыру һаман да дәвам итә, чөнки бер көнне генә сайларга мөмкин түгел, элеккеге замандагы шикелле. Бөтен халыкны бер көнне сайлау участокларына чакырып, тавыш бирү мөмкинлеге бүгенге көндә юк. Сез аны аңлый торгансыздыр инде. Аңламаган кешеләр безнең каналдагы информацияны әзрәк өйрәнсәләр, аларга дагы бу аңлашылачак. Шуңа күрә, менә шул оккупацияләнгән хәлдә без сайлауларны дәвам итәргә тиешбез. Оннан соң сезгә җиткерәсем килә шундый менә мәгълүмат, без бит инде излибез информация, үзебезнең Татарстан буенча дагы. Кичә генә журналистика сайтына кердем, и шунда карадым, безнең түрәләр, җитәкчеләр нинди тормыш белән яши, и гади пенсионерлар нинди тормыш белән яши. Менә шуңа күрә сезнең әзрәк чагыштырма, әзрәк башыгызга
теге шикләнә торган кешеләр өчен, башыгызга сеңдерер өчен мин сезгә төгәл генә ниләр китерәм, соннар. Менә бу көннәрдә Казанның мэры Илсур Метшин үзенең туган көнен билгеләп үткән. И бу туган көнгә ул 70 миллион сум менә шушы билетами Банк России туздырган. Монда чакырганнар артистлар, Николай Басков, Киркоров там и бүтәннәр инде. Менә уйлап карагыз әле. Бер көн бер кеше ул бер нәрсә белән дә бездән аерылып тормый, аның ике күзе, борыны, авызы, колагы, аяклары шундый ук кеше Аллаһ Тәгалә тарафыннан яратылган, безнең кебек үк. И менә ничек иттереп алар бүгенге көндә тормыш итәләр да. 70 миллион сум. Мин моны кичә генә төн йокымы йоклый алмыйча моны укыганнан соң шутлап утырдым. Если бу акчаны безнең Татарстанның инвалидларына бүлсәң, бүлеп бирәсең икән, 3 миллион 3758 сум чыга. Беләсезме, бу акчага инвалид бер айлык үзенә ашамлык эше алырга мөмкин да. Моны бер кешенең туган көнен үткәрү өчен кыйбатлы вискилар белән, анда икралар, анда нинди генә сырлар юк, менюларында гына язып куйганнар. Бу мәгълүмат бары тик 1 сәгать шул сайтта була, аннан соң аны тиз генә удалять итәләр, понимаете? Открытый доступка куялар, и 1 сәгать дигәндә юкка чыга. Менә укучылар саклап калган шуның скринын, и уже интернетта ул гуляет. Менә минем кулга килеп эләкте дә, мин шушы информация белән сезнең белән бүлешергә уйладым. Менә безнең түрәләр ничек иттереп яшиләр, симерәләр халык акчасына, безнең табигый ресурсларны сатып кесәләрен тутыралар үзләренең, и менә үзләренең хезмәт хакларыннан түгел, менә халыкка тиешле акчадан үзләренә нинди бәйрәм ясыйлар. Әле бу бер бәләкәй генә ние, әйттем әле мин. Монда бүтән саннарда китерергә була. Аның өчен вакытны әрәм итеп тормыйм. Тагын сезгә менә Совет Социалистик Республикалар Берлегендә яшәгәндә безнең авыллар, ниләр, завод, фабрикалар, менә нинди соннар, менә хәзерге көндә юкка чыккан завод, фабрикалар. 2016 елга информация бу. 36 мең завод, фабрикалар ябылган, җимерек хәлдә яталар. Аларны торгызу турында уйлаган кешеләр дә юк. Менә шул 93 елдан соң табыш алыр өчен ул фабрикаларны күпмедер эшләде әле ул 5-10 ел. Аннан соң алар уже яраксыз хәлгә килгәч, аларны ташладылар, яңарту турында уйлау юк. Ташланган хәлдә яталар. Шәһәрен генә әйтә алмыйм, менә 100 гектар мәйданда металлургический комбинат, металл эшкәртү комбинаты ничек ташланган шулай ята. Скрытый камерага анда безнең иптәшләр, совет кешеләре, намуслары борчый торган кешеләр кирип, видеога снимать итеп, аны интернетка ачык нигә куйганнар. Менә мин шул видеога тап булып, күзләрем яшьләнде, шундый ностальгия иде миндә, карадым. Совет кешеләре әйтәм, хезмәт иткән бит инде бу заводта, менә ташланган, табыш китермәгәч уже теге яраксыз хәлгә килгәч, просто ташлаганнар да чыгып кына киткәннәр. Беләсезме, менә нәрсә творится икән. 36 мең, 36 гына завод түгел бит бу, дусларым. 36 мең. 16 мең авыллар ташланган, җимерек хәлдә. 41 миллион гектар җир Советлар Союзының сөрелмей, шүп үсеп ята. Менә безнең советлар илен ничек иттереп мәсхәр иттеләр. Түрәләр үзләренең юбилейларын ясап ятучылар, менә алар ватанны саклау дигән әйбер турында уйлап та карамыйлар. Сату, алу, баю.
Так, дуслар, тагын нәрсә әйтәсем килгән иде. Менә бу безнең 91-93 елларда Татарстанга бик нык кагылды инде бу җинаятьчелек име. Безнең Татарстанның әле бүгенге көндә дә югары катламда җитәкчеләр булып утыручылар, менә шушы чорларда 91-нче анда Чаллыда нинди группировкалар булды, бандитизм, Нижнекамскида да ул булды име. Бу кешеләрнең менә оештыручыларның исем фамилияләре бүгенге көндә билгеле. Бу җинаять эше җабылмаган. Менә хәзер СССР прокуратурасы безнең Татарстан белән менә шул 91-93 елларда һәм бүгенге көнгә хәтле дәвам итә. Бу җинаять эшләре белән шөгыльләнә башлады прокуратура СССРның. Төрле кешеләр саклап калган информациялар, менә ниләр, исбатлаулар яшереп сакланган. Бүгенге көндә ул безнең СССР прокуратурасына тапшырылды. Менә хәзер предварительный следствиелар бара. Мин прокуратураның постановлениесен үзем укыдым. Әле ул фамилияларны пока теге кычкырып әйтмибез. Аннан соң Верховный судның решениесе булганнан соң гына без аны кычкырып уже ачык нигә куячакбыз инде. Минем чәчләрем үрә торды. Андагы цифрларны, андагы җинаятьчелекнең котыш хәлләр анда. Менә ничек җир тотам икән ул кешеләрне дип, шундый рәнҗү белән укыдым мин ул постановлениены. Без бу турыда бер нәрсә дә белмичә яши биргәнбез. Безнең Татарстан җирләрендә йөри торган, менә шул җитәкче урыннарда әле бүгенге көндә дә утыручы, аларның куллары менә моннан канга баткан күпме кешеләрнең гомерен өзгәннәр. Бу бик куркыныч җинаятлар эшләнгән. Менә әйтәләр бит инде, Аллаһ Тәгалә күрми микәнни, нишләп алар яшиләр, нишләп аларга җәза Аллаһ Тәгалә тарафыннан юк икән дип. Менә нәрсә әйтәм, дуслар. Аллаһ Тәгалә барсын да күрә, барсын да тигезли. Бүгенге көндә алар инде яшь түгел ул кешеләр, аларның уже преклонный, олы яшьтәге кешеләр алар, эшләгән җинаятларын өчен теге дөньяда алар барыбер җавап бирәчәк. Алар түбәтәй киеп, мәчетләрдә йөриләр әле, җитмәсә. Алар эшләгән гөнаһка теге дөньяда әле җавап тотасылары, ой-ой-ой. Бик каты җәза аларны көтеп тора. Бу эшләнгән эшләрне моны кичерә торган әйберләр түгел булар берсе дә. Намаз укып, намаз өстенә басып та кичерелә торган әйберләр түгел. Так что без борчылырга тиеш түгел, Аллаһ Тәгаләнең судына тапшырабыз. Безнең кешеләрнең моңа хакы юк. Аллаһ Тәгалә барысын да тигезләячәк, дуслар. Нигә Аллаһ Тәгаләне бүген күбрәк искә алам? Чөнки безнең илебездә монда гаделлек юк. Монда кануннар эшләми. Мескен халык, гади халык дөреслекне эзләп таба алмый. Менә шундый чорда яшибез. Безне саклау дигән нәрсә юк, социаль защита юк. Менә шундый куркыныч заманда яшибез, дуслар. Кемнең кыймасына шакмадылар, кемнең итәгенә күмер төшмәде, моны бәлки аңламый торгандыр. Менә бу шулай. Нинди чыгу юлы барсын? Чыгу юлы менә шул сайлаулар, дуслар. Әле чын иттереп кабул итмәүчеләр күп. Сайлаулар безнең чын кануннарына туры китереп, бүтән ниләре, протоколлары белән булачак. Менә күпме кеше сайлауда үзенең тавышын биреп, үзебезнең халык вәкилләрен идарә итү органнарына без күтәрергә тиеш. Әйтәгез әле менә иң астан башлыйк. Депутат сүзен, менә может яшь кешеләр дә карый торгандыр. Депутат сүзе бит инде ул менә шундый заезженный, аны аңлап та бетермиләрдер. Кем соң ул депутат? Менә безнең дәүләтебез СССР территориясында 293 миллион кеше яши. Бу мин инде якынча гына цифрны алам.
293 миллион кеше бит инде дәүләт белән идара итә алмый. Менә шуңа күрә без үзебезнең кешеләр арасыннан менә шул вәкилләрне тәкъдим итәбез. Например, 150-200 кеше җыелышып, халык җыелышында әйдә әле менә син безнең ихтияҗларны канәгатьләндер, безнең өчен анда безнең проблемаларны решать ит, менә без эшкә йөрибез, син безнең проблемаларны, безнең ниләрне решать ит. Например, безнең авылда менә шушы кирәк, безнең авылда бу кирәк, менә безнең авылның юлы начар, мәктәп кирәк, мәктәп искерде инде. Менә депутат сайланган, менә шул ниләрне, задачаларны, мәсьәләләрне хәл итә. Халык ышана депутатка, аңа задание бирә. Уже депутат, уже башкарма комитетка менә шушы мәсьәләләрне җиткерә, ничегрәк эшләргә башкарма комитет моны инде үзенең дәфтәренә, председатель башкарма комитетының дәфтәренә язып куя. Менә бу авылда юл салырга кирәк, менә ясли салырга кирәк, кибет салырга кирәк, и депутат уже контрольдә тота. Менә шуны контрольдә тота, и 3 айга бер председатель исполкома, татарча булганда председатель, башкарма комитет председателе отчет бирә. Менә шуңа күрә безнең сайлаулар әле актив бармый, сезне чакырабыз сайлауларга актив рәвештә кушылырга. Бәлки кайберләрегезнең шикләре бардыр. Кайсы илдә яшәгәнлегегезне аңламыйсыздыр. Может, буталганыгыздыр. Безнең каналда Минсоцобеспечение, ТССР, менә хәзер безнең прямой эфир бара торган каналда мәгълүмат бик күп. Бөтен интернет буенча чабып йөрергә дә кирәк түгел. Менә каналга керәсез дәген, әкрен генә каналда карыйсыз. Бер көнне бер видеороликны карадыгыз, анда уложили башыгызга да сеңдердегез. Икенче көнне икенчесен карадыгыз. И менә шулай итеп сез аңларга тиеш, аңламыйча илебезнең киләчәген үзгәртергә мөмкин түгел. Менә шуңа күрә тагын менә ул сайлаулар буенча инде ул катлаулы шикелле тоела кайберәүләргә. Аның бернинди катлаулылыгы да юк. 3 кеше избирательный комиссия создавать итә алар. Менә сайлау комиссиясе дип атала инде ул татарча. 3 кеше җитә аңа. Председатель избирательной комиссии, сайлау участогы председателе, аның ярдәмчесе и секретарь, язып утыручы, протокол тутырып утыручы. Например, килде 20 кеше, алар арасыннан 3 кешене депутат итеп сайладык. Менә шуны протоколга язып утыручы кеше. Менә сайлау участогы шул була инде ул. Окружной сайлау участогы, анда инде күбрәк кеше керә, анда 300 мең кеше керә окружнойга. Вот. Менә шуңа күрә һәрбер шәһәрдә саны күбрәк булса инде 2-3 окружной сайлау участогы була, бәләкәйрәк шәһәрләрдә инде бер сайлау участогы була. Мондай вак участоклар, алар күп булырга мөмкин инде. Зур шәһәрләрдә алар 20ләргә хәтле җитәргә мөмкин. Менә дуслар, әйтәсе килә, менә халыкның башын шуның хәтле бутаганнар, менә һәр сентябрь айында сайлаулар була дип, почта ящикларына уже ыргыталар ниләр. Шундый бюллетень шикелле фотографиялар куелган кешеләр опять халыкны бутыйлар. Бу сайлаулар дөрес сайлаулар түгел. Россия Федерациясы ул ил түгел. Ул ил булырга мөмкин түгел. Если даже алар безгә әйтәсләре килә, РСФСРның исеме үзгәрде Россия Федерациясына дип. РСФСР бит ул ил түгел, республика. Совет Социалистик Республикалар Союзының составында менә шушы республика РСФСР и тагын 15 республика. Ул ил түгел, ул берничек тә генә аның исемен үзгәртергә мөмкин түгел. Булмаган илнең гражданнары да юк. Без бөтенебез Совет иленең гражданнары. Совет гражданнары без. Булмаган илдә
булмаган гражданнар белән сентябрьдә тагын сайлаулар ясарга маташалар. Менә мондый наглостьны бөтенләй гел аңлата да алмыйм. Юк, бернинди сайлаулар булырга мөмкин түгел, дуслар. Россия Федерациясын инде күптән ябып куйдылар ул компанияны. 1 январь 2018 елда ул компания уже ябылды. Кабатлап әйтәм. Кореядагы Олимпиадада уже безнең флаг юк иде. Безнең Российский Федерация дип аталган якобы. Ул флаг юк, потому что ул организация, компания юк. Юк, ябылган. Аның балансы уже сводится, все, ул компания юк. Безнең бар илебез СССР. Ну, идара итәргә кешеләребез юк. Менә шуңа без сезне өндибез, сайлауларга килегез, чыгыгыз безгә. Куркып утырмагыз. Шалтыратыгыз, сездән тора бит. 3-4 кеше генә бит безнең илне кайтара алмый, сезнең ярдәмнән башка берничек тә барып чыкмый. Шуңа күрә, если даже шәһәрдә 3 кеше булса, сайлау участогын билгеләп, анда уже халыкны чакырырга мөмкин уже. Менә 3 кеше. Менә һәр Чаллыда хәрәкәт башланды. Алексеевский районында, Заинск, Нижнекамскида бик актив бара, халык уяна. Казанда, Алабугада бик әкрен бара, но сайлау участогы уже бар. Бүтән районнар, менә Чирмешән уянырга маташа. Пока что бу информациядан чәчләре үрә торган хәлдә тыңлыйлар әле. Бер нәрсә белмәгән менә йоклау хәлендә башларына тотыналар. Булырга мөмкин түгел бу хәл дип менә беләсезме? Пока алар әле үзләренең башларына сеңдергәнче тоже вакыт үтә. Үзегезнең сезгә мөрәҗәгать итәм. Үзегезнең районнарда булган танышларыгызга хәбәр итегез. Безнең каналга чакырыгыз, безнең эфирларга чакырыгыз. Ничек тә булса аларга бу хәбәрне җиткерергә кирәк. Җиткерергә кирәк. Үзе безнең сайлау аркылы идара итү органнарын, башкарма комитетларны куярга кирәк, председательләрен сайларга кирәк. Потому что бу компания уже үзенең ниләрен нитә инде, койрыкларын җыя. Русча эфирда Татьяна Александровна белән әйткән идек инде. Аларның даже самолетлары әзерләп куелган, заправить ителгән. Халыкның үче артканнан арта бара. Шуңа күрә алар аны сизәләр, теге нишикелле, теге йырткыч хайваннар шикелле. Халык уянса, күпчелек белән аларны теге һөҗүм итәргә мөмкин дип, алар китү юлларын әзерләп куйдылар инде үзләренә. Алар сукыр түгел. Интернетта нәрсә творится иткәнен, халыкның уянганын, халыкның канәгатьсезлеген бөтенесен белеп торалар. Мониторинг дигән әйбер. Алар көн сайын монитор итәләр. Аларның акчалары бар, специальный кешеләре. Ничә кеше уянган, кайсы нидә движениедә күпме кеше, бөтенесен тикшереп торалар. Шуңа күрә без әзер булырга тиеш идара итүне үз кулыбызга алырга. Беләсезме? Моны аңлаган кеше мин нәрсә эшли алам дип әйтүчеләр бар. Сез гади сайлаучы да була аласыз. Аның өчен дә безгә шалтыратырга кирәк. Без шат булыр идек, если сезнең арада актив кешеләр булса. Әйдәгез, оештыру эшләре буенча мин ярдәм итә алам. Пенсионерларга безнең мөрәҗәгать. Сезнең буш вакытыгыз күбрәк, сезнең тәҗрибәгез дә күбрәк. Мөрәҗәгать итегез безгә. Менә шушы эфирның астына безнең контакт номерларын куермын. Чыгыгыз безгә, пожалуйста, ярдәм итегез. Эш бик каты, өлгереп булмый. Без депутатлар белән дә эш алып барабыз. И ведомстволарны дагы өйрәтергә кирәк. Менә шушы өйрәтү эшләре дә бик күп вакытны ала. Шуңа күрә ярдәмгә килүегезне сорыйбыз. Аннан соң үзегезнең көчегезне
тәҗрибәгезне илне торгызуда кертергә теләсәгез, мөрәҗәгать итегез. Сез үзегезне депутат итеп этәрә аласыз. Если сезнең тәҗрибәгез бар икән, мөмкинлегегез бар икән, әзрәк белемегез бар икән, сезнең ярдәмгә без мохтаҗ. Паспортный өстәлләр ачырга кирәк, ашыгыч рәвештә бөтен районнарда да. Паспортларны бирү уже башлана. Пока Мәскәүдә бер урында гына паспортларны әзерлиләр. Анда художниклар уже специальный матур иттереп языр өчен и үзебезнең оборудование бар. Вакытлыча менә шулай бер урыннан гына пока на заказ бирәбез. Аннан соң инде идара итүне тулысынча үзебезнең кулга алгач, һәрбер районда, һәрбер шәһәрдә оборудованиелар булачак. Үзебезнең УВД эшләячәк. Аннан соң сезгә җиткерәсем килә. Безнең инде үзебезнең банк системасы эшләп китәргә тиеш. Әйткән идек инде, совет акчасы юнәлешкә кертелә, әйләнешкә кертелә. И элеккеге совет экономикасына әкрен генә әйләнеп кайтабыз. Планировать итәбез, кайдан тотынырга, ничек эшләргә. Менә шуңа күрә безгә белгечләр бик күп кирәк. Совет вакытында эшләгән тәҗрибәле кешеләр, чыгыгыз, пожалуйста, безгә ярдәм итәргә. Без өр-яңа баштан башларга мәҗбүр. Хәзер экономиканы өйрәнәбез, ничек безгә двигаться итәргә. Шуңа күрә менә андый специалистлар прям дефицит бүгенге көндә. Пожалуйста, мөрәҗәгать итегез безгә, ярдәм итегез. Совет, социалистик, конституционный стройны яңартырга, күтәрергә, экономикабызны күтәрә башларга, планнар төзергә, бюджет формировать итәргә, утверждать итәргә, һәрбер шәһәрдә, һәрбер өлкәдә кирәк специалистлар. Бу уен түгел. Без дәүләтебезне торгызабыз, җимерекләрдән җыябыз. Россия Федерациясе коммерсантлар бөтен нәрсәне уңга сулга чәчеп атып, табыш алып, бөтен нәрсәне таптадылар. Бөтен халыклар дуслыгын юкка чыгардылар. Халыкны шундай битараф булырга өйрәттеләр. Сез телевизор. Менә шундый хәлләр, дуслар. Аннан соң тагын менә шушы ЖКХ проблемасы белән инде менә аларга да ярдәм итәргә туры килә. Көрәш бара бит инде. Менә безнең үзебезнең соратник, авылда яшәүче газ трубасын нитеп киткәннәр. Газга түләү күп суммада да түгел инде. Менә ул совет гражданина принципиально тикшереп карарга булды. Менә ничек бу управляющий компанияларның законсыз рәвештә бездән акча җыюлары турында информация биргәннән соң түләвен туктатып тикшереп карарга булды. Бер ай түләмәгәннән соң килеп, краннар белән килеп, электричествосын кисеп, ничек кенә кисеп әле. Шундай гаҗәеп электриклар да шундай гаҗәпләнгәннәр кире тоташтырганда. Проводаны менә нинди геноцид белән заниматься итәләр, дуслар. Менә нинди произвол. Хаос. Проводаны отрезок менә ярты метр кисеп алганнар, аны алып киткәннәр, чтоб яңадан ялгап куймасыннар алар артыннан. Еще щитокка кирип, анда тоже блокировка какой-то куйганнар. Кеше үзе тоташтырмасын дип. Беләсезме нәрсә эшлиләр? Ансы бер тагын менә бүген газовиклар килеп, бу Нижнекамский районында, Шиңгелче авылында. Газовиклар килеп, сваркалар белән где-то ярты метр торбаны кисеп алып, торбага заглушка тыгып киткәннәр. Бер нинди кисәтү юк, бер нәрсә юк. Менә кануннар эшләми, беспредел, бандитлар властьта утыра. Менә хәзер ярты көн шуның белән заниматься итеп, прокуратура тегесе, монсы, короче, хәзер все.
хәзер ФСБны подключаем и так далее. Потому что бирелерге ярамый, оларны урынына куярга кирәк. Хәзер монда инде СССР-ыбызның законнары да ходка китте. Алар үзләренекен не признают. Раз признавать итмәгәч, уже все. Алар уже үзләренең конституцияларын, уставларын подрывают. Подрывная деятельность. Понимаете? Несуществующие законнары белән безнең совет гражданнарын геноцид белән соныбызны киметмәкче булалар. Куркыныч астына куялар безнең тормышыбызны. Төрле яклап безгә һөҗүм бара, дуслар. Моны аңлап бетермәгән кешеләр бар әле. Ярый. Менә бу геноцид ясаучы кешеләрнең суд көне якынлаша. Ничек җавап бирергә җыйналар алар? Уйлап карагыз әле. Горгаз хезмәткәрләре, Татынергазбыт хезмәткәрләре, Совет Социалистик Республикасында бердәмлегендә без ЖКХ коммуналь хезмәт күрсәткәнгә тоже түлидерик. Но бу суммада түгел. Зарплатаның 1%-ын түлидерик без. 300 сумның 3 сум. 1%. Сез 10-15% зарплатадан кешеләрнең кесәсеннән тартып аласыз бу акчаларны. Куркыту юлы белән. Психологик давление ясап. Так, сезнең суд көне якын киләчәктә уже. Җавап бирәсез барлык эшләрегез өчен. Менә видеога фиксировать ителде. Горгазның җитәкчесе Нижнекамский районы буенча әзерләнә торсын. Җавап бирергә. Аннан соң биометрический паспортлар турында. Нижнекамскийда Айплас дигән организация бар. Менә шунда уже хезмәткәрләр әйтәләр, что уже аларны мәҗбүр итә башлаганнар заявление язырга, биометрик паспортлар бирер өчен. Россия Федерациясының менә бу паспортларын отбирать итәләр и сезгә бирәчәкләр пластиковый, теге банковский пластиковый карта формасында. Сезнең фотографиягыз төшкән, исем, фамилиягыз, отчествогыз язылган анда зур хәрефләр белән, как обычно, рапда. И анда будет чип. Менә шул чиптан нинди информация була. Сезнең турда, сезнең образованиегыз турында, сезнең банктагы счетларыгыз турында, и счеттагы акчагызның күләме турында, балаларыгыз турында, ничә яшь балаларыгызга, кайда яши, оныкларыгыз турында, сезнең бөтен поколениегыз турында информация җыялар бу турда. Сезгә әйтмиләр аны, сезнең балаларыгыздан да шулай ук, и потом менә бер базада ул берләшә. Оннан соң биометрический паспортлар тоже мәктәп балаларына биреләчәк. Менә сентябрьдә уже мәҗбүр итә башлаячаклар мәктәп балаларын. Электронный обучениега күчәчәкләр, укытучылар якын киләчәктә Россия Федерациясе дигән якобы илдә тоже за борт, нәрсә диләр, бортның теге ягына чыгарып атыла. Понимаете нәрсә? Бүгенге көндә укытучыларны использовать итәләр менә шушы сайлауларга басым ясап да, уже менә укытучылар, кадерле укытучылар, хөрмәтле укытучылар, уже сезгә замена әзерлиләр. Менеджерлар, компьютерларда, планшетларда утырачаклар. Менеджерлар, укытучылар кирәк түгел уже. Балаларга өләшәчәк менә шул ноутбуклар манда, ниләрме, нәрсә, планшетлар өләшәчәкләр. И менә экранда менә шушы менеджер буенча нәрсә, старший менеджер дип атала дим инде. Менә теге янып тора торган экранда үзенең компьютерыннан задание бирә, и балалар через планшет, ноутбук аркылы задание решать итеп утыралар. Дневниклар да юк, укытучы да кирәк түгел, и менә шундый электронный способ обучениега күчермәкче булалар. Ручка да кирәк түгел, дәфтәр дә кирәк түгел, бармаклары белән генә. Менә шулай итеп безнең балаларны
гариплендермәкче булалар, мәсхәр итмәкче булалар. Менә шундай роботларга әйләндергән атышалар, дуслар. Менә шундай тотышкыч хәлләр әзерләнә. Моның белән берничек тә килешергә ярамый. Если әле сез ишетмисез икән, мин сезгә тагын бер тапкыр кабатлыйм. Сезнең котылу юлыгыз бар. Көтеп утырырга уже вакытыгыз юк. Күзәтеп утырырга вакытыгыз юк. Совет документларын срочном порядке алырга кирәк сезгә. Вакытлыча справка пока алыгыз. СССР паспортыгызны законсыз рәвештә тартып алганлыкка вакытлыча справка бирәбез. Нижнекамский шәһәрендә паспортный стол эшли, Казанда паспортный стол эшли, Елабугада паспортный стол эшли, Чаллыда якын көннәрдә паспортный стол ачылачак. Итак, районнарда күп иттереп паспортный столлар ачарга кирәк. Кешеләрне тиз справкалар белән обеспечивать итәргә кирәк. Сезнең бу бердән-бер котылу чарасы. Биометрия физически лицоларга. Тагын бер тапкыр кабатлыйм. Совет гражданнары өчен түгел. Сез документ советский кулыгызда булса, сездән биометрия сорарга хаклары юк. Справка ясау өчен сезгә бер көн җитә. Аның өчен документ, свидетельство о рождении, эровский паспорт, 2-нче, 5-нче, 19-нчы битләре, хатын-кызлар өчен свидетельство о браке, ирләр өчен военный билет 1-нче, 2-нче бит, и йөгереп барып алыгыз бу справканы. Биометриядан отказ бирегез. Заявляйте. Мин физический лицо түгел, мин советский гражданин, мин Советлар Союзы гражданы дип, каты иттереп шулай иттереп әйтсәгез, сездән биометрический данный алмыйлар. Если сез үзегезне Россия Федерациясы гражданы, мин Советлар Союзы гражданы түгел дисәгез, вот тогда сез цифровой фашизмга үз кулларыгыз белән, үз аякларыгыз белән барып керәсез инде. Ишетегез, тагын бер тапкыр кабатлыйм. Биометрия совет гражданнарына кагылмый. Срочно, вакытлыча справка алыгыз. Балаларыгызга свидетельство о рождении, свидетельство о гражданстве, справкалар алыгыз. Безгә мөрәҗәгать итәләр инде. Яңа туган балаларга совет гражданнары, үзләренең Советлар Союзы гражданы икән аңлаган кешеләр яңа туган балаларга свидетельство о рождении менә шушы бездән алалар. Отказ аңлаган кешеләр напрочь отказываются уже документларыннан Российской Федерациясының. Понимаете? Анда даже яңа туган балаларның тулы таныклыгына национальностьны язмыйлар, гражданствоны язмыйлар, ата-аналарның национальностьын язмыйлар, туган җирен язмыйлар. Нәрсәгә сезгә андый документ? Так что уже көтеп торырга вакытыгыз юк. Мин әле көтеп торам, давайте сез дип утырырга вакытыгыз юк. Менә июнь. Все, июльдә тотына. 1 ай вакытыгыз бар сезнең. 1 ай вакытыгыз бар. Аннан соң сезне мәҗбүр итәчәкләр. Курыкмагыз. Совет документы, вот справка законный, законлы көчкә ия. Ул сезнең Россия Федерациясы документын алыштыра. Россия Федерациясы документы уже 2017 елда үзенең көчен югалтты инде ул. Потому что ул УФМС дигән организациядә бирелгән. УФМСны уже упразднили. Алар уже совет гражданнарына җавап бирәләр. УФМС упразднен, УФМС биргән документлар уже недействительный дип. Шуңа күрә ул паспортлар недействительный. Сезне алдалап йөртәләр бүген көнгә кадәр. Аңласагыз аңлыйсыз, аңламасагыз цифровой раб булып каласыз инде. Менә ул биометрический данныйлар сезгә нинди куркыныч яный, тагын бер тапкыр аңлатам. Сезнең кайда находиться иткәнегезне, җир шарының кай төшендә булганыгызны,
Күпме акча кассаларыгызда булганны, карталарыгызда күпме акча снимать иткәнегезне, нәрсә сатып алганыгызны, балаларыгыз турында бөтен информация менә шушы сезнең биометрический паспортта була. Даже сезнең исем фамилиягызда кирәк булмый. Менә шушы чип бөтен нәрсәне күрсәтә. Сездән исем фамилия сорап утыручы булмый. Сез номерланган раб. Просто маңгайыгызда цифрлары гына юк. Но ол номер сезгә присвоен и навсегда будет это. Понимаете, да? Настолько серьезно, настолько куркыныч, настолько серьезно. Сез моны уенга шуклый торгансыздыр бәлки. Юк, бу уен түгел. Бу котышкыч хәл. Бер генә кутылыш чарасы. Так, безнең вакыт ничә? Может, сораулар? Менә монда язганнар. При наличии справки гражданина СССР биометрию не берут. Менә күрдегезме уже? Уже подтверждают. Угу. Справка гражданина. Тагын нинди сорауларыгыз бар? Да. Укытучылар кызганыч хәлдә бүгенге көндә. Аңлыйлар микән, юк микән? Без укытучыларны тоже эшкә чакырабыз. Килегез безгә, эшли башлагыз бездә. Безнең советский мәктәпләр торгызылачак. Параллельно пока анда ипигә акча эшләгән моментта 2-3 сәгать Советлар Союзына килеп эшләгез. Үзегезгә эш урыннары ясагыз. Сезгә мөрәҗәгать итәбез, хөрмәтле укытучылар. Кызганыч, сезнең нигез профессиягыз шундый хөрмәткә лаеклы. Менә Россия Федерациясе сезне кулланды да хәзер нигә ыргыта. Нәрсә диләр әле? Бортның теге ягына ата хәзер сезне. Күрәсезме нәрсә эшләр алар? Алар ниләр полицейскийлар белән, моннар белән дә шулай. Менә сез менә әле нигә әйтәсем килә, полицейскийлар, моннар вот силовиклар, алар бүгенге көндә акча эшләгән булалар инде 40, 50 может 60 инде. Менә пенсиягә чыгучыларга шуны җиткерәсе килә. Уже есть люди, которые надеются, что у них будет пенсия, анда 45 яшькә җиткәчме алар анда пенсиягә чыга. Ну, бер ел может сезгә түләргә, а потом сезгә тоже әйтәчәкләр. Как все. Менә 65 яшьтән. Все. Вы как и все. Все. Российской Федерация ил түгел ул. Аның бернинди дә юк обязанности сезнең алдыгызда. Сез тоже укытучылар кебек бортның теге ягында булачаксыз. Если әле өметләнеп утырасыз икән сезгә пенсия түләләр дип, сез тилентен ялгышасыз. Сезгә тоже уйларга кирәк. Совет милициясенә килү турында эшкә. Күптән уже пора сезгә бу турда уйларга. Государство түгел ул. Российская Федерация. Менә дуслар, менә хәзер безнең сайлаулар, менә если без халыкны, менә шәһәрдә безнең Нижнекамский буенча әйтәм, 100 кеше сайлауга килсә, безнең окружной избирательный участокта 100 сайлаучы булса, без рәхәтләнеп, тынычлап, безнең администрация башлыгына, местный самоуправлениенең ниенә, җитәкчесенә барып, әйтә алабыз, аудит, давайте сдавайте все. Мы настоящие хуҗалар, чын хуҗалар, өебезгә әйләнеп кайттык, давайте, аудит. Все, специалистлар кирәк менә, аудит ясарга, сайлыйбыз, администрацияга барып, таләп итәчәкбез аудит. Бүтән зданияларны кире кайтарырга безгә, которые алар ниттеләр анда, яулап алдылар, утыралар рәхәтләнеп. Штаннарын ышкып анда 70 миллион банкетлар ясап. Әле бу бер случайны гына мин сезгә әйттем. Алар юбилей гына үткәрмәй. Алар атна сайын шундай ниләр белән, расходлар белән рәхәтләнеп рестораннарда утыралар. Менә шуңа күрә давайте урыннарда оешып аудит требовать итәбез. Менә монда мин рәхмәт әйтәсе килә. Менә Ноэль Хайдаров язган. Молодец. Срочный аудит. Да, срочный аудит була. Менә шуңа күрә оештырыгыз.
аудит ясарга әзерләнәбез. 100 кеше минимум. Давайте күтәрелик, бергәләшеп, җитәкчелекне үзебезнең кулга алырга тиеш. Безнең Татарстанда 3 миллион 800 мең халык яши. 3 миллион 800 мең халыкны үтереп бетерә алмаслар. Если даже 500 кеше мин сайларга әзер дип үзенең тавышын бирергә риза булса, 500 кеше дәген күтәрелгән, үз сүзен әйткән, алар өчен куркыныч. Аларның иң курыкканы халыкның күтәрелүе. Беләсезме? Менә полициягә хезмәт итүче кешеләр белән тоже менә таныш белешләрегез булса, тоже безнең эфирларны тыңларга бирегез. Алар тоже бүген киләчәк турында, иртәгәсе көн турында бүген уйларга тиешләр. Менә полициягә обращаться итте безнең Шенгәлчедәге хатын. Полиция чакырды, теге трубасын кисеп алганнар бит инде, преступление бит инде бу. Шунда 2 малай килде ди, аңлата башладым ди, СССР исән, Российский Федерация юк дип, шаккатып торалар ди. Менә белмәгәннәр, без белмидерик дип әйтәләр ди. Конечно, аларның руководительләре biz оккупатларга эшлибез дип аларга сөйләп утырмый, конечно. Алар бит раб шикелле сипкә бәйләнгән. Аларга бу турыда информация бирмиләр. Менә шушы яшьләр бер нәрсә аңламый торган. Шуңа күрә менә уйлап, әзрәк кенә киләчәк турында безгә милицияга эшкә килергә кирәк. Менә безгә милиция кирәк, менә без администрацияга, главага үзебезнең нибезне, таләбебезне җиткерергә тиеш. Бу сайлаулар просто так кына түгел. Без аларны үзебезнең законлы урыннан куып чыгарга тиеш. Сайлаулар шуның өчен, дуслар. Һәрбер районда бу булырга тиеш. Район кешеләре, сез үзегезнең башлыкларыгызны райондагы должны куып чыгарга. Үзегезнең законлы урынга үзегез басырга тиеш. Шуңа күрә без сезне өйрәтергә, беренче адымнар ясарга, җитәкләп барырга, башлаучылар безнең тәҗрибәбез күбрәк. Әзер. Калганы сездән ярдәм итәчәкбез. Чыгыгыз безгә. Шалтыратыгыз, сөйләшәбез, планнар төзибез, өйрәтәбез. Барысы да законлы рәвештә. Аннан соң менә нәрсә әйтәсе килгән, онытканмын, дуслар. Депутатка кемнәр депутат була алмый. Менә сайлауларны, дуслар, без нигезләнәбез СССР Конституция 1977 елга һәм союзный республикаларның конституцияларына, автоном республикаларның конституцияларына нигезләнәбез. Ondan соң референдумның нәтиҗәсенә нигезләнәбез. И хәзер әйтеп китәм. Кемнәр депутатка баллотироваться итә алмый? Шәхси милектә 10 миллион сумнан артык 10 миллион сумнан артык ние булган. Шул исәптән компаниялар, фирмалар, чит илләрдә күчемсез милек акциялары булган һәм башкалар милекне исәпләүгә бер фатир керә, бер йорт. 10 миллион сум, например, квартирагыз, 10 миллион сум йорт. Гаилә өчен бер автомобиль и дача 5 миллион сумнан күп булмаган. Если менә шу суммалардан артып китә икән, сезнең милегегез бу инде артык байыган кеше була инде бу. Андый кешенең аның фикерләве бозык, паразитларча фикерли торган кеше була бу. Бүтән кешеләрне эшләтеп, үзенә байлык җыйган кеше була. Андый кешенең урынына җитәкчеләр урынында булырга мөмкин түгел. Һәм Америка Кушма Штатларында, Англиядә докладлар белән чыгыш ясаган кешеләр, президентка сайлаулар буенча менә бу идарә итәргә, өйрәнергә барган кешеләр, алар депутатлыкка бөтенләй якында китерелми. Алар ана нидә, кемнәр әйтәләр анда, ана Каламада эшләрләр. Моңа керә инде менә бу ниләр, АКШ лакейлары, Порошенко, Собчак, Ельцин, Назарбаев.
һәм аларның бөтен поколениясы. Менә бу кешеләр үзләренең ниләренә клейма куйдылар инде бөтен буыннарына. Менә шуңа әйтеп китәсе килә. Менә Гитлер бит инде тоже шундый ни булган. Лидер, оратор, ну аның нәселе юк. Менә ул, наверное, заранее уйлаган, балалары юк бит инде Гитлерның. Минем нине җәзаны балалар күрәчәк дип. Менә шуңа күрә менә бу идарә итүчеләр безнең түрәләр җәя эчендә аларның балаларына бөтенесенә күчеп барачак инде менә бу сотлык жан клеймасы. Берничек тә җуып ала торган түгел. Менә синең бабаң, прадедушкаң, анда бабаңның бабасы сотлык булган, менә шундый исемле. Бу исемлек үлмәй, сотлыклар. Сотлык җаннар алар. Җәзасын балаларына передавать итәләр. Менә бүгенге көндә если җәзасын алмаган икән, если алар теге дөньяга китеп баралар икән, анда Аллаһ Тәгалә тарафыннан җәзасын алалар. Бу дөньяда алар балаларына наследство буенча передавать итәләр. Так что белеп торсыннар. Җыйган байлыкларын караңгы төште, караңгыдыр инде бүлмәдә. Җыйган байлыкларын теге дөньяга алып бара алмыйлар. 2 метр җир, анда коттеджларын, самолетларын, яхталарын алып бара алмыйлар инде. Так что аларның вакытлары бетте, дуслар. Уяндык. Вакыт күрсәтә бөтенесен. Сайлаулар бара, кызып бара, халык уяна. Шаккатмалы хәл дип башка торган әйбер түгел, ничек безнең белән обошлись. Безнең совет гражданнары белән. Менә шулай, дуслар. Бүгенгә, наверное, җитеп торыр. Хәзер авыз ачырга әзерләнергә кирәк. Монда ураза тотучылар да бардыр. Бу эфирны бүтән кешеләргә дә бирегез, тыңласыннар. Шуның белән, дуслар, наверное, бетереп торырмын инде. Давайте исән-сау булып торыгыз. Сезнең белән Фәйрүзә Мустафина булды. Киләсе эфир тоже чаршамбы 18 сәгатьтә булачак. Сау булып торыгыз.